Hayırlı saatte hürmetli Minun Tuğan Teli telekanalının seri tüpküne tapşırının tamашaşıları. Efirde min tapşırının avtırı ham alıp barışısı Roza Hayrulina sizge yeniden şın көңілден келесі матур шығарылышымны эшләргә керештем. Бүген biz күпләрегез белгән, таныган, яраткан популяр хитлар авторы, Башкортстан Республикасына ат казанган артисты, җырчы, автор, башкаручы Раил Өметбаевның концертында эшлибез. Әйе, дусларым, татлы әңгәмәләр, матур эксклюзив кадрлар, барысы да сезнең өчен. Шуның өчен телеэкраннар янәшәсенә килеп утырыгыз. Бик татлы булачак, бик рәхәт булачак. Һәрвакыттагыча. Менә үзе бүгенге тапшырының геройы Раил. Хәлләр ничек? Яхшы, прям әзерлек бара, шунда иттегәне настрой боевой һәр вакыттагысы. Ну, мин инде яратам үземнең тамашларымды. Просто шуга миктәге ниндидер тулкынлыгыз бар ул, әлбәттә ул булырга тиеш. Әлбәттә. Это нормально. Шуга киләсәктә лә алай бер шундай тамашлар белән бергәләшеп гөрләп яшәгән насыйп булган. Амин, шулай булсын. Бүген безнең тапшырының геройы Раил Өметбаев, Башкортстанның ат казанган артисты, һәм ул иң рәхмәтле, иң изге теләкләр теләп торга гына омтылып торган артистларның берсе Раил. Шулай бит, мин синең белән интервьюларны тыңлап чыктым, эзләнүдә булдым. Синең менә ике җөмләң аша рәхмәт сүзе бара. Менә үз форсаттан файдаланып, моңа рәхмәт әйтәсем килә, форсаттан файдаланып, тегеләргә рәхмәт әйтәсем. Рәхмәт тә рәхмәт. Шундый рәхмәтле кешесең инде син, шулай дип үзеңне тоясыңмы? Аллага шөкер. Мин һәр вакыт рәхмәтлемен. Алла Тәгаләһенә безгә матур гомер биргән өчен, ата-әсәләремә рәхмәтлемен, тәрбия биргәннәр өчен. Һәм дә үземнең яраткан тоғры тамашларыма рәхмәтлемен. Чөнки улар һәр вакытта мине кынатландыралар, дәртләндерәләр. Менә бүгенге көнгә караганда йома көне бит инде. Күптәр ниндидер үзләренең теге кунактары менән итәләр. Шулай күптәр Мәшәкатьләрен читкә куеп. Мәшәкатьләрен читкә куеп, Раил киләбез концертына ишетеп алдык, радионы тыңланык, телевизордан ишеттек. Кемдер бәлки белмәгәннәрдер, шулай да булһа, яңа елдан һуң теге кеше бит инде тагы байрамдан әле уянып та өлгермәгән бит инде. Эш башланды. Әле бит әле эш хаклары да алынылмады. Яңа елга хәтта бөтен эш хакын түләп куйдылар, киләсе бит әле февральдә гына түгелмесең әле. Шулай да булһа, бүгенге көндә мин үземнең тамашламны каршы алам. Үземнең асан күңел белән. Шулай Ярар, шулай үзең ничек телисең, шулай усын концертың бүгенгесе алда берсә, әлегә инде ашыгасыңмы гримеркаңа шуңа күрә озатабыз, анда без әңгәмәне дәвам иттербез. Әйе, сөйләшәбез әле беренче тапкыр сөйләшәчәкбез әле. Хөрмәтле тамашачылар, сез дә миңа калса яратып, хөрмәт итеп Раил Өметбаев кем икән ул? Әлеге мизгелдә аның иҗаты нинди үсешләрдә, нинди дәрәҗәгә җиткән икәнлеген кызыксынып тыңлап утырасыздыр. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Без сезгә барсын да күрсәтергә һәм ишеттерергә теләрбез һәм эшләрбез шуның üstünde. Елап кына мин постоянно нетам. Ул теге булганмы райондагы концертлар, булганмы Уфадагы концерт или башка җирләрдә. Ну, мин яратам үзем теге бер концертка 5 минут вакыт кына калса, мин елап кына йөгереп кыйна башлайм, Нык узак көтү утырга яратмам. Ул да кыйны биянеп, интерге, грим шатыга яратмам тоже. Нисек бар шулай. Сейчас кына тегдә, всё, бисмилла. Иратларга җайлы инде. Нәйе, Раил мәйтеп иратларга җайлы инде. Вообще һәйбәт бер дигән модны, матур башларын юып чыктылар. Тегеләй булай куллары белән, бармаклары белән бастырдылар, торгыздылар да бетте китте. Шуның белән эш биткән. Шулай нормальныймы? Ярай, нормально дигәс. Потом подправим еще. Хөрмәтле дусларым, Башкортстанның ат казанган артисты Раил Өметбаевның концерты изге сәгатьтә хәерле ниятта башланып китте. Уңышлар телибез сиңа, Раил. Матур җырларың белән, үзеңнең яхшы ихлас энергетикаң белән бүген тамашачыларга барлык мәхәббәтеңне тапшырырга сиңа Аллаһ Тәгалә ярдәмен бирсен. Алга барам. Алга барам. Ни өчен? Шундай исем? Кеше һәр вакытта алга барырга тиеш. Алга бару ул прогресс. Ну, нисек дим, мисал әйткәндә, элек бит маймыллар булганнар, беренче кешеләр бит безнең алдан.
Безнең теге предкалар маймыллар. Алар шул ялап кына алга барып, прогрессировать итеп, менә бүгенге көндә без һезнең белән теге интеллигентный, теге образ нәмәкәй ул Интеллектуально развитый. интеллектуально развит кешеләр. Шулай, ну, теге вообще гомумән инде ул шаярта, ул на самом деле шулай да. Алга бару, ялап кына, ну, нисектер, үзеңә бит елда нинди программа үлгәрәк тә инде. Моны киләһе елга Алла бирһә безнең программаның исеме бүген яшәп атыла. Без уже Бүген яшә. Бүгеннең кадерен бил дигән мәгънәдән чыгып тора инде ул. Әйе. Менә бу алга барам дигән программаны без уже быелгы елда республика буйлап һәм дә күрше өлкәләр буйлап гастрольдә йөрдек. Бик халык охшатты. Яратып, кул саптылар, алкышлап, инде матур итеп каршы алдылар, бетерделәр. Аллага шөкер. Менә теге тулы заллар менән безне каршы алдылар. И тамашларның doğru булганы миңа мине канатландыра. И алга барам дигәндәй, әйткәндәй, һәр вакытта кеше алга барһа, ул теге прогресс була. Һәм инде син бит әле безнең җырчы гына түгел, син безнең автор башкаручы дип әйтсәк тә дөрес булыр, әйме? Син сүзләр язасыңмы күбрәк, көйләр иҗат итәсеңме? Күбрәк көйләр язам. Музыка и аранжировка. Ул минем теге хобби түгел, ул минем профессия дип әйтәм дә дөрес. Була, чөнки бүгенге көндә ул теге минем килемгә лә инде ул әйләнде. И профессияле шуга бүгенге көндә бик үземнең эшемне яратам. Һәм дә шул шөгыль минем инде күптән инде хыял була торган минем шул синтезаторны уйнарга. Һәм бик уңышлы гына эшләп киләсең, Аллага шөкер, синең җырларыңны хәзер әйтәр бит инде под ключ дибәйме, теге ачкыч астында тулаем сатып алырга әзер торган популяр артистлар да бар. Мин белән Фазыевлар синең җырларыңны яратып башкаралар. Шулай ук Әнвәр абый Нургалиев әйтеп китик әле, нинди матур җыр әле аның синең иҗат иткән җырың. Әнвәрнең йырдары күп. Иң хит җыры син иҗат иткән. Менә яңарак бу Сагышларым шикелле, шулай бит? Сагышларым, якындарга, назларым, җимешем, диләм, күп йырлар ул. Концерттан нинди хисләр кичерәсез? Ой, концерт бик нык матур бара. Яңа йырдар, яңа хиттар дип әйтергә була. Рәхмәт Раил Мөтбаевка. Алдагы эшләрендә уңышлар теләйбез уга. Илһам һәм дә дәрт өстәлеп кенә торһын. Концерт бик һәйбәт бара, охшай безгә. Раилгә алдагы эшендә уңышлар теләйбез. Илһам алып, дәрт алып, шулай безнең күңелдәребезгә матур йырдар язуын теләйем. Бик яшь минатайда, йырлай гармун уйнаганы. Хөрмәтле дуслар, сезнең өчен иң кызыклы кадрларның берсе. Минем янәшәмдә Раил Мөтбаевның тормыш иптәше Хәләл Җифәте Гөлшат басып тора. Гөлшат, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Гөлшат, менә сезнең Раил белән бергә матур итеп тормыш көткәнегезгә ничә ел инде? Ой, Алла бирһә, быел яй 20 ел була. 20 ел. Афәрин, афәрин. Ничә бала тәрбиялисез бүгенге көндә? 2 улыбыз бар. Субханалла, аларга ничә яшь? 15 яшь и 8 яшь була. Әле кыз артыннан да барырга планнар бардыр, әйме? Юк әле. Ярый, ансалык Тәгаләгә кулында барсы да хәерле булсын. Гөлшат, менә Раил белән танышкан мизгелләрегезне хәтерлисезме? Әйе. Кайда булды ул? Ничек булды ул? Кайсыгыз бер-берегезгә алдан игътибар итте, мәхәббәт хисләрен аңлата башлады? Шулар белән уртаклашып китсәгез, үзегез. Без 22 ел элек танышкайнык, январь айында, гыйнвар айында. Мин ялга, каникулга килгәнем, авылга тугандарыма. Раил онда клубта эшләйне. Диджей булып, дискотекага бардык, шунда таныштык. Кайсыгыз беренче булып игътибар итте менә сезнең күзегез төштеме Раилгә, Раилнең сезгә күзе төштеме беренче? Күз төште дип әйтәләр бит инде бездә халыкта.
Ол, наверное, обоюдно. Икегездә бер юлы. Бәйіп бірге, бір юлы. Яратам дип кашан ничек әйтте ул. Ох, менә үзе дә килә әле Раил. Раил, сезнең менә танышу тарихын тыңлап китәсе килгән әле Гөлшаттан. Сез Раил үзең хәтерлисеңме? Гөлшат безгә сөйли башлады. Ул булган гыйнвар аенда. Как раз ошол вакыттарда уже начинается шундай теге ностальгия. Безнең очрашулар. Шул вакытта булган. Вот. Мына Син анда клубта диджей булып эшләгәнсең әле. Ул авылга каникулга кайткан булган. художественный руководитель. Гафу итегез. Гөлшатның сүзен генә кабатлап әйткән инде диджей дип инде. Это диджей түгел, ул бит художественный руководитель, ул концертларда оештыру, концертларда әзерләү. Ул мин теге синтезатор давай белгәс, мине эшкә алдылар. Шулай эшләп, шунда клубта йөреп, без районның самый лучший дискотекасын алдык, самый лучший ЗАГС районда. И иң яхшы организовать ителгән концерт. Без агынайлар менән шундай авылның эшләгән, яшәгән кешеләр менән эшләп, концертлар оештырып, шундай зур ниләр алып, мине районда ла нитә башланнар, радикалы күрә башланнар. Раил тырышып, нитә егет районга сакырганнары бар, мен районга бармадым. Мине сакырдылар сразу турбазаның директоры Ахтар Ахмадович мархум. Ул инде шул турбазала менен да эшләп, аттан онда мине күреп калдылар. Сибайдан АТПның директоры, тагыла башка кешеләр күреп калдылар да, үзләренә сакырганнар эшкә, но мин юлландым Өфөгә. Өфөгә килеп, Илдар Шариповның студиясында бер ел, 2 ел эшләп, Юлдаш радионда эшләдем, потом Азактан Россия телеканалында эшләдем, Азактан Туган телдә эшләп алдым. 1 ел. И шулай итеп, моны кайдаган эшләмәне, хәзер бүгенге көндә мин шәхси эш кылар, үзем эшләйм. Һәм дә минем бүгенге көндә концертная команда, концертный төркем, бригада дигәндәй концертлар оештырабыз. И моны бүгенге көндә Аллага шөкер, минем гаиләм менән, балалар менән бергәләшеп яшәп атабыз, Аллага шөкер, Уфала. Бик яшь мин атайда, йырлай гармун уйнаганы. Әйдәле без ачыклык кертик. Баймак районы кайсы авылдан тугансың әле син? Акморон. Башкача инде Баймак районы Акморон авылында туып үскән һәм инде кайларда ничек эшләгәнен. Мөгаен әле шушы клубта әйбет художество җитәкчесе булып эшләү синең сәнгать җитәкчесе дибез бит инде, ул синең беренче шуруның булгандыр әле бит Раил. Мин алда булдым. Бесен башында теге укладчик булып эшләдем, трактор башында. Егән Үзеңнең авылыңда. әйе. Атайым мәрхүм инде. Орнож мактабан. Ул мине егән каникулга алып килде шул нигә? Полега ашарга. Әйдә, улым шунда поледа столовая аштылар, тәмле итеп, ашанык инде тәмле. А потом төштән калдырып китте. Может, әлек шунда эшләп калырын дип. И кискен мине килеп алды. И потом кискен миңа әйтте: "Улым, если окшаһа, давай ушунда бер яй буе эшләп алырын" дип. Шулай дип мине алдаштырып эшкә алып килеп калдырыла китте. Мин укладчик булып эшләдем. Потом мәктәпте тәмамлагас, 1 ел укыгас, мин электрик булып эшләдем. Баганаларга йөреп ток соединять итеп йөрдек, шулай булай. Бер мәктәпкә, наверное, токтан хулгайным мин. Шуннан, наверное, башланып китте минең иҗат процессы. Раил Мөтбаевның тамашачыларының фикерләрен белеп ишетеп китәсе килә. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Ничек сезгә бүгенге концерт? Бүгенге концерт бик нык хагынылган концерт. Раил Мөтбаевты күптән күргән юк ине, бик йөрәкле, шундай күңелгә ятышлы концерт.
Раил Мөтбаевның концерты дәвам итә. Әле шулай ук үзенең матур җырлары белән тамашачыларны куандырды популяр автор башкаручы җырчы Илнар Гилманшин. Илнар, янәдән сине сәламлибез, тамашачыларга тагы да синнән сәламнар юллыйбыз. Зур сәламнар туган тел телеканалын караучылар һәм инде Роза сиңарга да зур сәламнар. Рәхмәт, Илнар, рәхмәт. Менә бүген әйтеп киткәнең инде Раил Мөтбаев иҗат иткән җырларны син аның концертына килеп башкарасың дип әйме. Гомумән синең иҗатыңда Раил иҗат иткән җырлар ничә процентны алып тора? Күпме өлешен? Раил әле миңа 2 ел үтте. Юк, ел ярым вакыт үтте. Бер җыр иҗат итеп бирде. Менә шул җырга мин шул хәтле гашыйк булдым. Электән инде аның җырларына гашыйкмын, тыңлап барам. Бик күп артистлар инде әлбәттә. Менә быел аеручан күп аның җырларын җырлаячаклар. Алла бирсә, миндә менә тагын җырлар көтәм. Тоже гастрольдә бит инде бик тотып булмый, җырлар иҗат итә, концертларда йөри, җырлар иҗат итәргә вакыты да бик юк. Шулай инде аранжировкасы да буларак аңа бит әле чынлыкта заказлар да күп. Үзенә дә иҗат итәргә кирәк, гастрольләрен дә оештырырга кирәк. Шулай, үзе инде аранжировкаларында бик матур гына эшләй, җырларында бик матур яза. Һәм дә менә көтәбез көтүдә. Алла бирсә, яңа җырлар тагын инде Раил Мөтбаев иҗат иткән җырларны башкарырбыз дип ышанып каласы килә. Ә нәрсәсе белән сиңа ошый аның аранжировка остасы буларак җырлары, иҗат иткән җырлары нәрсәсе белән ошый көй иҗат иткәч сиңа көйләре дә ошый дигән сүз бит. Син бит үзеңдә көйләр иҗат итүче. Юк, үземдә иҗат итәм. Беренчедән ул как кеше аның белән аралашу. Менә ул бит инде рәхәт. Студияга баргач та бер-береңне аңласаң, ул бит инде аранжировщик белән һәм инде җыр язганда икегез бер волнада булырга тиешсең, барыбер. Что оператор, что АЕ. Ну, ул вакытта инде мин әйтмим үзем белән дидер спец дип, һәм дә җыр яздырганда алар менә үзләренең шундый миңа кирәкле дөрес киңәшләрен бирәләр. Менә шулайрак җырлар, әйдә монда булайрак итәбез. Менә шундый теге рабочий процесс безнең бара. Менә шул арада Раил белән аралашу нык җиңел. Ул инде чисто профессионал яктан да көчле, үзенең җырларында ул шундый әйтәсе килә, штамповка диләр бит, теге штамповка җырлар берсе-берсенә ошаган дип. Раилның менә әле кичә генә тыңлап бардым, күп җырларын аның ничектер берсе-берсенә ошамаган. Как будто вот ике разный композитор язган кебек. Ну, бу талант инде. Мин үзем дә иҗаттым, но минем бар ошар җырлар. Ну, нотада җидәү генә инде, шуңа күрә. Шулай дип тынычландырабыз үзебезне. Ярый, рәхмәт Илнар, килгәнең өчен бүген концертка үзең дәртле энергетикаң һәм матур җырларын тамашачыларга бүләк иткәнең өчен. Сезнең арадагы шулай дуслык булсын, чөнки чынлап та эстрадада артистлар арасында композиторлар, җырчылар һәм барсы арасында дуслык булганда гына күңелле, үсеш, матур, күзәтү дә күңелле. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Инде Раил Мөтбаевка килгәндә иҗади уңышлар, яңадан зур концертлар, күп җырлар иҗат итәргәсен һәм инде тамашачы мәхәббәтендә озак еллар эшләргә насыйп булсын. Беренче чыгышын тамамлады. Раил, ничек энергетика бүген синең өчен залда? Залда бик яхшы энергетика. Мин просто үзем рус әйтмешли кайфовать итәм. Нисендер шундай дәрт белән каршы алдылар. Иң беренче yerдан ук мин шатман бүгенге көндә менә тамашачылар минем концертымды зал тутырып килгәннәр өчен иң беренче ул артист өчен бик важно. Чөнки ул зал тулы булса, ул признание ата. Шуга мин һәрбер үземнең тамашасыма сикһә рәхмәтлемен, тугры булганыгыз өчен. Алла бирһә, Алла Тәгалә үзегезне һәр мине нисек куандырдыгыз, һәзрә шайтып, меңгә тә куандырган Алла бирһә. Амин. Барыгызны яратам, барыгызны асын күңелдән хөрмәт итәм. Амин, шулай булсын, рәхмәт сүзләрең өчен. Бүген гомумән үзең иҗат иткән җырлар бик күптер инде концертында, шулай бит? 85% минем үземнең иҗат иткән җырларым һәм дә шулай ук минем иҗатташ дусларымның иҗат иткән җырлары булачак. Hörmətli dostlar, Rail Mutbayev'nin konserti birsindən-birisi matır üstünü icat etkən җырлары, чыгышлары белән бердән аның кунаклары, аның концертына килеп, аны күрергә килгән җырчылар белән, аларның чыгышлары белән бик матур үрелеп бара. Әлегесе мизгелдә сәхнәдә Раил Мutбаев һәм Залия Галиева яңа гына табылып төшкән матур җырларын башкаралар. Әйтергә кирәк, социаль шәбәкәләрдә инде алар үзләре әйткән буенча бик күп просмотрдан чыган җыр.
Әйді бүгін томашашы шулай ук матур жылы алкышлары белән кабул итеп утыра. Афәрин сезгә. Хөрмәтле дуслар, Раил Өметбаевның концертына шулай ук матур киемнәрен киеп, матур итеп бизәнеп, әзерләнеп килеп җиткән Гүзәлия Валиева. Карагыз әле, субханалла, дусларым. Курчак күбегәйме? Рәхмәт инде. Сәлам, Гүзәлия, хәерле кичләр. Сәлам, Роза, хәерле кистәр. Моны яңа выступлениенан сыгып, тирләп бешеп, сәхнәдән сыгы килмәй. Бүген безнең бит инде Раил менән беренче булып премьера йырыбыз яңгыраны Гүзәлем дип аталган йырыбыз премьера булды. Яңа табадан гына төшкән җыр бит инде бу әйме. Моны ул историяһын белһәң, Роза. Сөйлә Гүзәл, шушы җырның гомумән туган тарихын. Бұл йырды инде без гомумән Раил менән берничә ел элек инде дуэт яздырабыз дип хыялланып йөрөйнек. Нисек тә килеп сыкманы. Раил бит инде ул көне-төне гастрольдә, өйгә кайтып керә торган кеше түгел. Шуннан инде моны теге әле насип булгандыр инде безгә ул йырды яздырырга. Раил миңа хәзер кис шылтырата. Гүзәлия, һиңа хәзер йыр ебәрәм ти. Көтте, одакламай тыңларһың тинелә, мин ятам, йокламайм. Сәгать 2 тула, төнге 2 тула 20 минут дигәндә миңа йырды ебәрә. Мин йокларга ятырга гына йөринем, йокы бетте. Йырды тыңлайм, күңелгә шул хәтим ятты. Мин төнен светтар яндырып алдым, хәзер көзг алдында үземсә репетировать итә башланым. Шуннан инде хүзләрен бу йырдың яздырып, мына Алия Валиуллина авторы бу йырдың шул хәтле матур хүзләр язып бирде. Һәм без 2 көн эчендә ошо йырды яздырып, төнгө беренче яртылай без тавышны ничек яздырдык, Роза. Раил мине төнгө беренче яртыла килеп алды. Шуннан таңгы 4нче яртыла өйгә алып килеп куйды. Ошо йырды без 2 сагать дигәндә яздырып, мына сыгардык инде. Һәм нимәһене 2 көндә 100 меңдән ашу просмотр мына ошо йыр нитте, яйды инде. Гүзәлия, менә Раил Өметбаевка аранжировка остасы буларак, автор башкаручы, җырчы, кеше буларак, матур гаиләнең башлыгы буларак, аңа нинди теләкләр җиткерәсегез килә бүген? Мына мин Раил турында, Раил Өметбаев турында берничә һүз әйткем килер инде. Безнең Башкортстанда, гомумән Татарстанда мына мин Раилде якын беләм бит инде, минең иҗатташ дусым. Иң беренче мин аны мына нимә өчен хөрмәт итәм бит, ул шул хәтлем нисек әйтәм, русча әйтмешләр, шундый скромный артистларыбызның Тыйнак улай бит, тыйнак, шул хәтлем юморт, ниндәй генә вакытта шылтыратма, ул һине тыңлап, һинең белән һөйләшеп, һәм гаиләһе өчен үлеп торган ир-егет. Хәзер андый ирдәр бармак мына ханарлык. Гаиләһе өчен үлеп тора, көне-төне эшләй, йырдар яза, гастрольләрдән кайтмай. Мына шуның менән Раил безнең икенче бәлки артистлардан әдерәк айрылып торалар дип уйлайм. Мин шуның өчен Раилдән нык итеп хөрмәт итәм. Һәм гаиләһенә, Раилгә иҗади уңышлар, гаиләһенә, Гүлшатка мына тоже зур итеп рәхмәт әйткем килә. Шул хәтлем һәр хатын-кыз, бөтен хатын-кыз артист кеше менә яшәй алмай. Ә Гүлшат мына уны һәр бер эшендә гел поддерживает. Чөнки артист менә яшәү рәхәт түгел, айлап гастрольләргә сыгып китә бит инде. Һәм мына рәхмәт, бездә бит инде мына ошай дуэт яздырдык, теге кызгану дигәне юк бит инде. Шуга Гүлшатка монда айруса зур рәхмәт, чөнки ирде ириткән хатын. Һәм Раил, һиңа зур итеп рәхмәт, ошо мына концертыңа сакырганың өчен, һәм минең менән дуэт йырлаганың өчен. Раил Өметбаевның концертында аның тамашачылары рәхәтләнеп аңа кушылып җырлыйлар, бийләр, рәхәтләнеп күңел ачалар, сез күреп торасыз, дуслар, рәхәт монда күңелле. Раил Өметбаев, әфәрин. Раил Өметбаевка зур рәхмәт, шундай матур концерты өчен. Теләйем уга иҗади җимештәр, яңа йырдар, һәр вакыт шулай итеп эскерһез булһын, тыйнак булһын, без уны бик яратабыз. Концерты өчен зур рәхмәт. Раил Өметбаевның концертына киләбез.
Геле тыңлайбыз рәхәтләнеп, һәм бейбез. Машиналарга тыңлайбыз, өйдә лә тыңлайбыз. Алиса Коломкаһында ла тыңлайбыз. Бөтә yerдә лә Раил Өметбаевты тыңлайбыз. Рәхмәт. Мин был концертка килүемә бик шатман и рәхәтләнеп бәйнем туйгансы, чөнки Раил Өметбаевның да йырларыннан рәхәтләнеп бәйнем. Раил, якташ, авылдаш. Раил менә хәзерге эстрадада танылыр өчен, әйме тамашачыларны җыер өчен, хитлар языр өчен бик зур көч һәм бик зур финанслар кирәк. Кемнәрдер әйтә, продюсер да кирәк, продюсер бә җиңелрәк диләр. Менә синең фикерең. Мин килешәм тулынса, чөнки бер кеше эшләһә ул эш бик авыр, һәм дә ул эш бармый. Чөнки һәрбер кеше үзенең эше белән шөгыльләнә тиеш. Мәсәлән, минем үземә килгәндә, мин бүгенге көндә иҗат белән күбрәк ишетәм. Минем концерт директорым Лирида Фатхулбаянова. Ул күбрәк организацион моментлар белән эшли. Ул инде концертларда оештыра, реклама ягын карай, инде йырда касан сарыга, техник яктан минем Ишат Манапов дип Раил моны алган дигән алган. Шунда дип бит елда уйлап кына инде юмга хамак әйтәбез. Алга барабыз дигән инде. Ну, минем уйлавымча, безнең эшебез дөрес юлда баралар дип ышанам. Чөнки халык та бүген әйтә, Раил былтыргы концерттан караганда, былтыргы концерт һәйбәт булды, ә быелгы концерт тагы да һәйбәтрәк булды дип әйттеләр. Чөнки бездә килдек эшләргә быел, шуңа да яхшырак ул. Әлбәттә бу шаярыгына инде. Елда Алла бер аша әйтеп сорашып торган насип булган. Без бик яратып карайбыз дигән тапшырылды. Рәхмәт инде. Мин макта сүзләр ишетим әле дип әйтмәгәнем инде буны. Менә шундый кеше инде ул дуслар. Сез үзегез дә аңлагансыздыр. Аннардагы ихласлык, аннардагы йөрәк җылысы, һәрбер ике сүзендә рәхмәт тә һәм исән-сау яшәргә булсын дигән теләк тә менә гөл изге теләкләр генә синнән гөл кайда гына очрашсак та чынлап та Раил теге Солянка концертларында манда бүтән мәҗлесләрдә тантаналарда синнән чынлап та гөл җылы, яхшы, нурлы энергетика килеп тора. Син шушы энергетиканы югалтма инде брук. Һәм инде бер сорау бирәсе килә тагында. Раил үзенә үткәннәргә кайтып, мәсәлән, 20 яшьлек Раилгә нинди хат языры, эш чүмнәдән торган? Раил бер нимәне лә үзгәртмә, ничек бар, шулай ничек килеп сыга, шулай алга атла. Үзеңә ышан. Минем бите хыялларым тормышка аша. Алла бирә. Менә шундый хат яза үзенә Раил. Һәм аның бүген концертының да бит әле нәкъ сүзе, иштәлеге, мәгънәсе, исеме алга атла. Алга барам, алга матур, ышанычлы адымнар белән үзең теләгән уңышларга ирешеп, яшәргә, атларга насыйп булсын. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда безнең Раил Өметбаевның концерт директоры Лирида басып тора. Лирида, хәерле кичләр. Саумсыз. Миңа Лирида сине күрү аеруча шундый күңелле бүген, чөнки Лирида безнең Туган тел телеканалында оештырылган проектларда матур иттереп фотога төшереп йөреп үзенең матур хезмәт җимешләрен күрсәткән, безгә ярдәм иткән кызыбыз. Без әле дә булса ул фотоларны карап матур иттереп хисләнәбез. Шуңа күрә әле әйтергә кирәк, Лирида оста фотограф та. Ә менә Раил Өметбаевның администраторы, концерт директоры дип әйтергә кирәк инде, булып эшләвеңә син ничә ел булды, Лирида, һәм ничек сез хезмәттәшлек итә башладыгыз? Минем хәтта ки үземә дә кызыклы булды. Син фотограф Лирида, концерт директоры булып киттең. Без сөйләле. Менә фотограф булып эшләй башладык. Фотога төшереп 20-нче елда микән? 7-нче ел була инде. Фотограф буларак, потом мин продюсерга укыдым да, концертлар оештырып, гастрольгә чыгып киттек. 23-нче елда, получается, менә 4-нче ел уже эшләйбез. Без уже яңа сезонга әзерләнәбез инде. Бүген яшә дип аталган. Мартта менә гастрольләребез башлана. Әле син Раил белән генә эшлисең инде, бит? Раил белән эшләйбез. Ничек соң сиңа эшләү процессы Раил белән? Ул чынлап та менә гөл җылы бит инде ул. Мин аны тапшыруда үзем дә әйттем, тамашачылар да гөл шундый рәхәт, гөл шундый уңай, комфортный, эш процессында ничек? Эштә дә шулай инде. Вообще менә артистлар белән эшләр өчен аның иҗатын яратырга кирәк бит инде башта. Менә иҗатын нык яратам, бүтән җырларын беләм. Эшләү дә шулай рәхәт инде. Бергә эшләйбез, команда булып, Аллага шөкер. 30-40 көнгә менә гастрольгә чыгып китәбез.
Оренбург, Башкортстан буйлап, Оренбург, Чиләбе яклары күрше өлкәләр бит инде. Татарстан. Шулай эшләйбез, Аллаһка шөкер. Бигрәк тә концерт әйбәт, тулкынланып көтә алган концертларның береһе безнең Иглин касабаһында булманы. Шуннан да Өфөлә бер көткән концертларның береһе булып, талпынып килеп иттек. Концерт бигрәк тә дәртле, моңлы, Раилдән иң популяр йырдарын башкара. Прям күңел тулып, рәхәтләнеп ялтып ултырабыз. Раил Мутбаев безнең якташыбыз, без уны поддерживать итәргә килдек. Уга зур рәхмәт. Концерт бик күңелле бара. Раил Мутбаев, я давно хотел концерт попасть. Мне вообще бигрәк охшаны, нык, дәртле, матур концерт булды. Вообще. Нам нравится. Раил, син гомумән хәтерлисеңме үзеңнең беренче иҗат иткән җимешең качан булды ул? Ничә яшь ул сиңа кайда булды ул? Нәрсә сиңа илһамчы булды ул хитне беренче үзеңнең гомумән иҗат җимешеңне булдырырга? Малда авылда мин бит күрше авылда эшләдем. Минем ата-әсәемнәр минем туган авылда яшәгәннәр. Мин күрше авылда эшләгән вакытта уже теге үземнең теге ата-әсәйдән битендә теге сепарироваться иттем битендә аерылып, получается, икесе ердә уже. И шунда хагынып итеп, но әлбәттә ул теге егет кеше битендә ата-әсәйләр әсәйли ярата, но күбрәк теге әсәйләр белән өйдә булгас, күбрәк әсәйдә хагының битендә. Әсәй дигән ярда беренче ишеткән. Минем беренче йөрем әсәй турында. Ничәнче ел, ничә яшь сиңа? Ой, мин эшләмәйм, хәзер 21 яшь, 22 яшь микән шул тирә булган. Раил, менә син чынлап та шундый рәхмәтле кешесең, әйме шулай һәрвакыт синең күңелеңдә җылы теләкләр, җылы хисләр. Һәм андый кеше ул янәшәсендә шундый кешеләрне җыя диләр. Син чынлап та кулыңны йөрәгеңә куеп әйтәләсең, менә синең кырыеңда гел ачык күңелле, гел ихлас кешеләр. Сине беркайчан да беркем дә алдамады, беркем дә сатмады, беркем дә рәнҗетмәде дип әйтә аласыңмы? Аллаһка шөкер. Мин теге кешеләргә зыян эшләгәнем юк. Аллаһка шөкер, шуңа теге күңел тыныс. Тормышта бит төрле хәлләр була. Син зыян эшләмәсәң дә сиңа зыян итеп китүчеләр дә булырга мөмкин. Алла сакласын инде. Алла хаклыгын, әлбәттә, ондай ниләр булырга мөмкин. Шулай да булса, без теге ниндидер ятып калган, төшеп калган кешеләр түгел. Шуңа теге. Син ачу саклыйсыңмы гомумән? Мин юк, мин ондай түгел. Мин әгәр дә инде асу булса, бер көнгә бер максимум 15 минут йөрермен асуланып, атактан уже 10. Артист кешеләр, иҗат кешеләре, алар бит инде чынлап та син үзеңне кеше буларак та әйтәң, ничка күңелле дип, аларның төрле хисләргә бирелеп төшеп киткән чаклары да бар, кинәт кенә юктан, юк кына нәрсәгә сөенеп күбәләкләр очып, әллә кайларга очып китәрдәй мизгелләрендә еш-тыялар бит иҗат кешеләре, шундый бит инде без менә төрле дулкыннарда. Менә төшеп киткәндә сиңа күңелеңә тулыланыр өчен кем ярдәм итә, син кая барып, ничек итеп шушы көчне туплый аласың күңелең төшкәндә? Әлбәттә, минем моны иҗат ягында күңел төшә башласа, әлбәттә минем эргәләге иҗатташ дусларым миңа канатландыра, поддерживать итәләр. Все будет нормально дип. Әлбәттә, якындарым, минем тормыш иптәшем шулай. Сиңа якыннарың белән аралашу, алар белән контактка керү синең күңелеңне тынычландыра, димәк, тулыландыра. Дусларым менән мин ял итәргә яратам. Кайларда ял итәргә яратасың син? Гомумән ял инде ул төрле нидә була бит инде. Иң мөһиме компания һәйбәт булса, үземнең яраткан дуслар менән, якындар менән мин ял итәргә яратам. Үземнең дусларым менән, минем дусларым күп, Аллаһка шөкер, без алар менән диңгезгә дә барабыз. Үзебездә дә ял итәбез, бөтен Россия, Башкортстан буйлап.
аңладык без синең кайда эшләгәннәреңне, нәрсә белән шөгыльләнгәннәреңне. Буны бер сүз белән әйткәндә, син бик балачактан ук тырыш, үҗәт, кыю бала булгансың, әйме, субханалла. Ә менә Гөлшатка әйләнеп кайтканда, әйме, мин Гөлшаттан сораган идем инде, кайсыгыз бер-берегезгә алдан гашык булды дип. Нинди сыйфатлары Раилнең сезне аңа гашык иттерде, Гөлшат? Раил ишетми ди әле. Ул күңелле ине. Көлүп кенә, көлдүрүп кенә йөрүне. Суга. Әлегесе көндә Раил Гөлшатның нинди сыйфатларына рәхмәтле булып сокланып яши икән? 5 сыйфат. Беренчедән ул минем балаларымның әсәһе, матур итеп тәрбияләй минем балаларымны, Аллаһка шөкер, минем тормыш иптәшем, мин аны яратам. Ул без малайларда шуттыта, өйдә шунда тотка кирәк. Ул тәмле бешерә, ашны кыса тәмле. Ул минем стилиста. Менә шунда минем образларда ул нитә, хайлай, үзе нитә. И просто ул ней. Мин ничек еще әйтәм, просто һәйбәт кеше. Бар яклап та синең күңелеңә ошаган, сиңа тәңгәл килгән, син икенче яртысың. Әйе, без уже бер туган, ике ярты бит инде шуган. Рәхмәт еңә, форсаттан файдаланып. Гөлшат, син нинди теләктәр җиткерәсең килә Раилгә? Яңынан яңы үрдәргә, үсергә, зур залдар йөргә, Алла бирһә. Хау бул. Рәхмәт. Одан гомер теләйм. Амин. Одак яшә. Мин яратам. Рәхмәт. Бергә булыйк. Амин. Субханалла инде. Мәхәббәтле парның янәшәсендә басып тору да шул хәтик рәхәт, дуслар, чынлап та мәхәббәт энергетикасы бер көлеп тора. Матур пар канатасында балаларыгызны үстереп, сезгә чынлап та гөл бер-берегезгә илһамчы булып, таяныч булып яшәргә насыйп булсын. Вообще молодец был Раил беден. Уйда йырлай, уйда йырлар сыгара, уйда шигырын яда, уйда аранжировка яһар. Менә мен дигән егет, уңыштар юлдаш булган. Нык охшай концерты, өйдә лә шулай нык итеп йырларын тыңлайм, гелдә операция иткәндә лә, ашарга пешергәндә лә, гелдә аның йырларын тыңлап йөрим инде. Гел прям хотел аның концертына килергә, вот Аллаһка шөкер килдем. Тамашачылар, шундай дәртле позитив дулкыннарда Раил Өметбаевның концерты тамамланды. Тамашачыларның инде әлбәттә яхшы кәефе, күтәренке рухы сизелеп торды бүген концертның энергетикасыннан. Раил, без сине хөрмәт итәбез, яратабыз, киләсе синең иҗади тормышыңда да яңа үсешләр, яңа хитлар гына теләп калабыз. Ә мин инде, хөрмәтле дуслар, Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның авторы һәм алып баручысы сезнең белән түгел бер генә атнага саубуллашам. Җырмың белән бергә яшәгез, дусларым, чөнки җырмың безнең күңелебезне күтәрә, юата, тулыландыра. Концертларга йөрегез. Безнең артистларыбыз артыннан күзәтегез. Ул бит үзе бер рухи азык. Минем теләкләр белән гөл, матур гына, уңышлы гына, бәрәкәтле генә тормыш көтегез, дусларым. Ә Роза Хайруллина һәрвакыт күңелендә нәрсә тоя, шуны сезгә җиткерергә тырыша. Рәхмәт, мине дә аңлап, минем белән, минем тапшыруым белән бергә булганыгыз өчен. Бәхетем, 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 фәрештәме һин, фәрештәме һин. Бәхетем, бәхетем, бәхетем.